Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hürmetli Müslüman kardeşler, bugün min sizge Rail Fazrahmanov'ның Fikir yürütüşlerге деген kitabından ikinci vağazını okup işittirerге buldum. İkilete fayda dip atala ol. Dinimiz үзіңнігіне қойғыртмыша, bulgan malını қолғаннар білен де bölüşіп, ярдәмләшеп, садақалар беріп яшауны хуплый. Шундай юмарт кешеләрне Аллаһы Тәгалә Коръәндә орлык чәчүчеләр белән чагыштырган. Аллаһ юлында үзләренең малларыннан өлеш чыгаручылар мисалы, җиргә орлык чәчүчеләр мисалы кебек. Уңдырышлы җиргә төртелгән һәр орлыктан 7 башак үсеп чыга. Һәр башакта 100 дана орлык була. Аллаһ үзе теләгән кешесенең кылган игелекләрен тапкырлап, арттырып тора. Ниятенә, гамәленә карап, кешенең бер яхшылыгы өчен 700 яхшылык исәпләнә ала. Аллаһ һәр нәрсәне үзенең рәхмәте белән чолгап калучы киңлек иясе. Ул бар нәрсәне белүче гыйлем иясе. Бәкара сүрәсе 261 аят. Садака сүзен ишетүгә безнең күз алдына иң беренче булып берәр кешегә ярдәм итү килеп баса. Файдасы да аңа гына була дип уйларга гадәтләнгәнбез. Әйе, чынлап да беренче чиратта аңа файда. Эше дә бик бармаган, булганы тамак ялгарга гына җитеп барган. Хатта квартплата түләргә дә акчасы булмаган бер дустыбызга ярдәм булсын дип, утына, газына һәм суына түләп куйдың ди. Ул бит тагын бер ай утлы, газлы, сулы булачак. Ничек инде бу аңа яхшылык булмасын? Әлбәттә яхшылык. Әмма төптәнрәк уйлап карасак, садаканың асыл файдасы алучыга караганда бирүчегә күбрәк икән. Нишләпме? Беренчедән, садака бирүче кеше үзен җәһәннәм утыннан, аның газабыннан саклап калуга өлеш керткән була. Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям булдыра алсагыз, ярты хөрмә биреп булса да, үзегезне җәһәннәм утыннан саклагыз дип әйтеп калдырган. Бухари риваяты. Безнең садакаларыбыз үзенә күрә җәһәннәм утыннан бер киртә булып тора икән. Икенчедән, садака малыбызның артуына, булган акчабызга бәрәкәт килүенә сәбәп булып тора икән. Раббыбыз әйтә, Аллаһ ризалыгы өчен нәрсәдән генә булса да садака бирсәгез, Аллаһ аны кайтарачак. Ул Аллаһ ризык бирүчеләрнең иң хәерлесидер. Саба сүрәсе 39 аят. Аятта әйтелгәнчә Раббыбыз кире кайтарачак мондай. Ягъни малыбызга бәрәкәт өсти дигән сүз бу. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям садака бирү малны киметмәс дип әйткән. Муслим риваяты. Мисал өчен кесәңдә 15 сум акчаң бар ди. Бер кардәшеңә ярдәм кирәклеген ишеттең. Машинасы ватылган, әмма ремонтка акчасы җитми. Син алдың да 5000-ны аңа биреп, машинасын рәтләттең. Кесәдә акча кимеде, 10,000 генә калды дип уйлыйбыз. Дөреслекдә Аллаһ ризалыгы өчен чын ихластан бирелгән шул 5000 сәбәпле, калган 10,000-гә Аллаһ бәрәкәт бирә. Шул акчабызны көтелмәгән чыгымнардан, ширдән, авырып китеп бик күп даруларга, операция ясаучы табибларга бирүдән, төрле көтелмәгән штрафлардан саклый. 5000 биреп, 100,000 чыгымнан сакланып калу мисалында чагыштырып була бәрәкәтне. Өченчедән, садака бирүчегә фәрештәләр аның малын тагын да арттыр дип дуга кылып тора. Һәр көнне Аллаһ
Куллары иртән уянган вакытта ике фәрештә төшә. Аларның берсе: "И Раббым, үз малын бирүченең үз чыгымнарын капла. Ягъни бирүчегә тагын да күбрәк кайтар", дип әйтә. Ә икенчесе: "Раббым, соран кешене хәлакәткә илт", ди. Бухари риваяты. Шуңа күрә фәрештәләрнең безгә дуга кылуларын теләсәк, безгә юмартлык, бүлешү сыйфатына ия булу кирәк икән. 4-дән, садака бирүче Аллаһ каршында зур әҗеп савапларга ирешә. Кешенең ниятенә, гамәленә карап, игелекләре 700-гә кадәр тапкырланып арттырылуы турында кайбер хәдисләрдә дә искә алына. Шуларның берсендә булай диелгән: бер кеше Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям янына Аллаһ юлында булсын дигән тамга салынган дөясен алып килә дә: "И Расулуллаһ, мин бу дөямне Аллаһ Тәгалә юлына бирәм", ди. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям аңа: "Сиңа кыямәт көнне аның өчен 700 дөя биреләчәк", дип хәбәр итә. Насаи риваяты. Димәк, без кичкенә дип уйлаган, ләкин ихлас күңелдән бирелгән садака Аллаһ каршында искиткеч зур булырга мөмкин. Әгәр инде үземә генә дип, калганнарга өлеш чыгармыйча, үзебезне генә кайгыртып яшәсәк, файдасы бер мизгелдә генә үзебезгә була да бетә. Мәңгелек тормышыбызга бер нәрсәсе дә калмый. Бу дөньяда да малыбыз бәрәкәтсез булып, бер кирәкмәгәнгә тотылып бетеп, рәхәтен дә күрмичә яшәргә мөмкинбез. Димәк, садака бирүче кеше соран яки малын изгелек юлында сарыф итүчегә караганда бик күп яклап һәр вакыт отышта була икән. Шуңа да уйланыйк, кайсысы безнең өчен хәерлерәк: садака бирүме яки бар булган малыбызны үзебездә генә калдырума? Онытмагыз. Гыймран сүрәсенең 92-нче аятында: "Яраткан нәрсәләрегездән садака итеп өлеш чыгармыйча, тақвалыкка ирешә алмассыз. Дөреслектә, сез нәрсәдән генә өлеш чыгарсагыз да, садака итеп нәрсә генә бирсәгез дә, Аллаһ аның турында белеп тора. Ахирәттә ул һич шиксез биргәнегезгә күрә кайтара", диелгән бит. Нинди матур вәгазь укып ишеттердем мин сезгә бүген, мөселман кардәшләрем. Исән сау булыйк, иртәгәләрдә яхшы хәбәрләр ишетергә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.